Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hörmətli Xızır TV tamaşaçıları. Allah Taala'nın sələmə, rəhməti, həm bərəkəti barşamızğa da erişsə idi degan tiləkdə İmamdan Sariq degan tapşırığını başlap jibərəbiz. İndi özünüzün sorularınızı jibərə alasınız. Bizning elektron adresimizə uznaym@imam-sabachka.ru. Biz inşallah başlayırıq. İndi bugünkü tapşırığımızda qonaqda Layış rayonunun imam muhtasibi Nail Xadir Abulxanov. Nail Xadirat, assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Onda kelganınız üçün, rizalaşqanınız üçün Allah'tan rəhməti olsun, sələmi olsun sizə. Bismillah etib başlap jibərəbiz. Allah Teala til aşqışların sizə də bizə də bersə idi. Amin. Amin. Məhrəm bulmağan atlarga, xатын qız jırlavın tаңларга yarıymı degan. Nə şunday soraq. Xатын qızның тауышы ғавраттан болмас. Biz аны bir еске алған едік бит инде. Биді турында айтканда. Biz көз турында сөйләшкән икесен менә кашандыр. Менә аның тауышы да ул гомумән ғавратка керми. Ләкин җырлау ул башка төрле. Чөнки җырлау ул кешене җәлеп итә торган әйбер. Җәлеп итә торган әйбер һәм хусусан безнең вакытта җырлау Жырлары бик төрле һәм күбесенчә әйбәт түгел. Әйбәт түгел. Дини кеше анардан ерак булырга тиеш. Дини кеше андай әйберләрдән ерак булырга тиеш. Чөнки алар бәйле бөтенесе. Бер артлы бара. Жырлау, тагын инде начар гамәлләр, бәлким шунда мәзмәттәге сөйләшү, аннарысын китте Qaydır aşraşu, anlarsın ki tagın ولا تتبعوا خطوات الشيطان деген Allah Teala. Şeytanın adımlarından barmağız. Turadan tura ol etmi, lakin adım, ikinci adım. Şunlardan başlana. En hayırlısı mümin Müslüman kişiге ol işrakta yirak bularga. İndi tamşıdan kul jila degендей, инде зур гамәлнең бар бер башлангычы гади бер әйберләрдән булып санала. Әле ул менә инде җырчыларыбызның завыкларын да гаврат мәсьәләсе дә бар бит әле анда. Без бит менә тавыш кына турында әйтәбез, ул кайдыр язма булса, инде аны карап торсаң, ул инде тагын да күбрәк әлбәттә зыянга китерә. Зулуматun бa'дуha фawqa ba'd. Тагын да караңгылык. Кешенең күңеленә китерә. Кеше шунда барса, ул Кур'анга бармас. Икесенең берсе булыр инде күңелендә. Я Кур'ан, яисә шундай җырлар. Шайтанның җырлары, Аллаһ Тааланың Кур'анымы. Кеше сайлый, Аллаһ Тааланың юлын сайласа, ике дөньяда да бәхетле булыр. Амин. Инде менә бәлки шул ук кешедә сорау биргәндер, ир-атларга хатын кыз тавышы белән яздырылган Кур'анны таңларга ярыймы дигән. Һәм нинди шартларда мәсәлән ярый, нинди шартларда ярамый дип әйтегез идегез. Кур'анны тыңларга ярый. Кур'анны тыңларга ярый. Хусусан язма булса инде ул. Язма теге карап тормасаң гел. Менә яшь хатын кыз булсынмы? Укып торасың, карап торасың бер сәгать. Иң хайырлысы монда күрмичә, битен күрмичә тыңласаң ул әлбәттә ярый. Ләкин дә әлбәттә ир кеше укыганы тыңлап торса хайырлырак. Һәм әйтергә кирәк, ир кешеләр укучылар күбрәк тә алар. Күбрәк. Ләкин мисал өчен минем үз хатыным мисал өчен өйрәнеп утыра Кур'анны һәм берәр хатын кызның язмасын тыңлап ята. Мин дә шунда утырам да тыңлыйм, яисә үз әйберләрен инде нәрсә белән булса да шөгыльләнәм. Бер әйбер юк монда гына булмасын. Иншалла. Хаманда хатын кызлар турында сорау биргәннәр, монда безнең хөрмәтле тамашачыларыбыз шулай да. Ни өчен кайбер хатын кызлар намазны үзләре җәмәгать ясап кыйлар? Инде мин сорау бирәсем килә, теге гомән Алла ярыймы дип. Ул кайбер сүзләрдә, кайбер галимнәрнең карашларында бар иде. Хатын кызлар бергә җәмәгать укып бассалар, рөхсәте бар икән, бар иде. Ләкин безнең мәзһәбебездә һәм ул иң дөрес сүз, хатын кыз җәмәгать алып бара алмый. Имам булып бас. Җәмәгать не дигән сүз ул бит инде җәмәгать кенә түгел, анда имам да булырга тиеш. Имам кем? Шул хатын кызлардан берсе. Соң бит алай булмый. Шуның өчен хатын кызлар җәмәгать белән үзләре генә 10 хатын кыз басты, берсе имам. Алай булмас.
анда кемендә бер ир булырга тиеш, аларны имам булып намаз алып баручы. Ир кеше булмады исә, нәрсә алар үзенә һәрберсе аерым укый. Аерым укыйлар. Инде алдагы сорау. Монда сыйырны дигән инде, әйдәгез мин сорау бирәм, сорауны укыйм безнең тамашачыларыбыз җибәргәнчә. Сыйырны суйгач, аның кайсы җирен ашарга ярамый дип. Инде мин сорау бирәм, гомумән шундый эре мөгезле дип әйтик инде, яки бүтән хайваннар булсын, халал булса да, мәсәлән, бисмиллаһи Аллаһу акбар дип суйылган нинди генә хайван булсын, сарык булсын, сыйыр булсын, менә үгез булсын, бармы шундый җирләре, мәсәлән, бу өлешне ашарга ярамый дигән. Хайрыгын мөгезләрен ашамыз инде әлбәттә. Ләкин гомумән аның бөтен әйбере халал. Үзе ниндидер зарар китерә торган әйбер булмаса, бәлким кемнең кайбер кешенеңдер нинди булса, тып ягын, медицина ягыннан ниндидер теге шундый була искәрмәеме, кемгәдер моны ярамый ашарга теге. Гомумән башка очракларда аның бөтен әйбере чист тартып, юылып нителсә, әлбәттә ул халал. Әлбәттә инде анардан шуннан килгән итләре, анда шәкләре булсын, мисал өчен, бавырлары, ниләре бөтенсе ашала, әлхәмдүлилләх. Монда инде индер искәрмәләр юк, теге алма кебек, менә сезгә бөтен бер монда халал, теге җәннәттәге алма кебек кенә инде запретный плод дигән мондай әйбер юк инде бит инде. Юк. Аллаһа шөкер. Менә бер кызыклы сорау, хәзрәт. Хатын-кыз дин буенча машина йөртә аламы дигән. Әлбәттә, ул анда сораулар туа. Чөнки әлеге вазгыятьтә машиналар бик күп артты бит инде, искә алыгыз, 20 еллык машиналар күпкә әзрәк иде. 30 ел элек алар гомумән дә юк кебек. Монда ул очракта без әйтәбез, ярый дип, чөнки анардан берничек тә качып булмый. Машинада йөрмәсә барыбер бит инде ул. Мин беләм, кайбер кешеләр әйтә, аны ярамый дип, чөнки ул хатын-кыз атны йөртмәс теге дигән әләкәйме. Ләкин әлеге вазгыять андай түгел. Ул барыбер кая булса барса да, үз машинасында бармаса, ул автобусга утыра, метро утыра. Барыбер кешеләр арасында тагын да күбрәк кушыла бит инде. Тагын да күбрәк. Машина белән ул киресенчә үз-үзен күбрәк саклый. Аның машинасы бер хиҗаб кебек. Иске кием кебек. Ул аны күбрәк саклый. Без әле әйтмибез дә ул уңайлы ягын. Уңайлысын әйтергә дә юк. Менә ул үзен саклый торган әйбер дин ягыннан иң беренчесе, әйме? Менә шул машина аны саклый. Ул башка ирләргә кагылмый. Башка ирләрне күрмәй, әзрәк, 100 тапкыр әзрәк күрә. Аңа да бер кем тими, аңа да бер кем. Кич булсынмы, төн булсынмы, нинди генә вакыт, яисә иртән булсынмы. Ул үзен күбрәк саклый торган әйбер, шул машина белән күбрәк саклый. Шуның өчен әлбәттә рөхсәт һәм күп очракларда ул ничек әйтергә, машина белән йөрсә хәерлерәк тә. Күп очраклар. Чөнки әле мәсәлән такси чакырсагым, мен бер ир белән бер хатын-кыз бер бинада калган күп булар, бер бүлмәдә калган булар. Бер таксист белән автобуста булсын, кичен булсын, төнлә булсын, кемдер бит инде соң кайта эштән, кемдер баланы алып кайта, балалар бакчасыннан булсынмы, мәктәптән булсынмы, илтә уланы китерә, ул үзе эшкә йөри. Монда инде әлбәттә үзе шул арбаны йөртсә хәерлерәк. Ләкин минем шундый бер фикер ишеткәнем булды хәзрәтләре бездән, хатын-кыз үз машинасы белән булса да, мәсәлән, китергә кирәк икән 100 километрдан артык дип әйтик, 100 километрны сәфәр санала бит инде. Менә ул чиракта инде махрамсыз бер кайда чыгып китә алмый, теге махрам белән генә бара ала, шундый озын юлларны дип, бу шулаймы? Бу гомумән кагыйдә шариатта машинага карамыйча. Гомумән шулай итеп еракка чыкса, ул хәтта дөньяви яктан да бу бит инде акыллы кеше шулай итә. Намаз укымый торган хәтта хатын-кызлар, ерләр, ул бит инде күз алдыбызга ничек китерә алабыз, хатын-кыз утырда китте. Тик торганда, яисә ире дә. Бер-берсен хөрмәт итә торган гаиләләр алай итенми.
ул әйтеп китә. Бүтән шәһәргә кирәк булса, авылга кирәк булса, менә мин барсам каршы түгелме? Менә шундый план бар иде, анда китәргә, менә шундый вакытта үзем барып кайтсам, балалар белән каршы түгелме бит инде? Ул гади әйбер, аңлаешлы ул әйбер. Шариатта да шуның өчен ул аңлаешлы ул әйбер. Хатын-кыз шулай әйтсә иренә, иң хәерлесе булыр. Машина белән булсынмы, яисә машинасыз булсынмы? Хәзер бер кызыклы сорау, хәзрәт. Мәсәлән, без инде һәрбер үз кулланабыз төрле банкларның инде карталар белән булсын, яки анда кайдыр акча салганда гадәттә алып кала комиссия. Гомумән, комиссия дигән әйбер ул хараммы яки хәләлме? Монда язылган сорау комиссия турында яисә банк комиссиялары турында? Юк, просто комиссия. Гомумән комиссия хәләлме хараммы? Комиссия мисал өчен нәрсә өчен була? Мин ниндидер эш эшлим дә, машинаны саттым сезгә, сезнең машинагызны мин саттым. Мин саттым сезнекен. Бүтән кешегә. Бүтән кешегә. Сез өченче кеше дип әйтик инде. Һәм мин сезнең эшем өчен эш хакын алам. Яисә фатир саттым, риэлтор. Риэлтор сата минем фатирны. Ул сыры минем комиссия монда, менә шуны хәтле. Менә шул сатылган нидән минем комиссия 0,5 мисал өчен 100-дән. Я булмаса 1%, 100% танаймы. Аны әлбәттә ул гади эш хакы кебек түләнә. Бер әйбер юк монда. Ул гади әйбер, ул үз эшен эшләде, тиешлечә. Мин шулай ук аны түлим. Монда бернинди кирәк. Нинди очракта комиссия харам була ала? Бар монда очраклар. Монда һәрбер очракны аерым карарга кирәк. Һәрбер очракны аерым карарга кирәк. Чөнки комиссия астында ул комиссия дип атала, ләкин аның астында төрле әйберләр булырга мөмкин. Ниндидер риба булырга мөмкин. Әйме? Ул әйтә комиссия дип, ләкин чынбарлыкта ул риба. Чынбарлыкта ул минем малым белән кулланып, ул миңа түли торган. Әйме? Минем бернинди рискларым да юк. Ул шул рибага керә мисал өчен. Яисә киресенчә, мин аның малын кулланып, ул мин аңа тиешле түләргә шул комиссияны. Мин аның акчасын алдым да, син миңа комиссияны түлә. Комиссия түгел ул икән, ул билгеләнгән процент. Хакны карасаң, хаклыкны. Комиссия түгел икән, ул билгеләнгән процент икән. Шуның өчен ул билгеләнгән процент рибага керә бит инде ул. Монда очракта әлбәттә, шуның өчен һәрбер әйберне монда аерым карарга кирәк. Менә һәрбер без банк карталарын кулланабыз, һәм гадәттә ай ахырында килә, менә карта белән кулланган өчен, безнең карта белән кулланган өчен, безнең банкның картасы дип әйтик инде, шуның кадәр комиссия алынды. Һәрбер картаның ул бит инде карта гына түгел, аның бар банкта счет. Обслуживание дип әйтик инде. Аның бар счет, һәм һәрбер карта үзенә бер төрле. Монда бер җавап юк. Гафу итегез. Бер җавап юк, чөнки карталар төрле була. Хәләлләре дә бар монда. Хәзерге вакытта бит инде, әйме? Дебетовый, кредитовый карталар бар, әйме? Карталар теге зарплатный, һәрбер картаның үзенә бер төрле анда карарга кирәк. Монда бер җавап бөтенесенә әйтеп булмый. Менә елмаеп куйдым инде күрешкә, сорауны күрешкә. Имтиханнарда күчерү куркыныч гынахмы? Булай гына түгел, гынахмы гына түгел, куркыныч гынахмы диелгән. Алар өчен аерым истигъфар намазын укып торыргамы? Мәдрәсә шәкертләре язган. Бу безне кемнәр генә карамый икән? Әлбәттә, мен гашшана фалайса минна дигән пәйгамбәр саллаллаһу безне алдаган арабыздан булмас. Ал-гыш менә шундый алдаулар. Ул харам. Ярамый торган имтиханда. Нинди кагыйда белән кирдең син? Килешү белән. Мәдрәсәгәме булсын, техникумгамы булсын, институткамы булсын, академиягә булсын, кая гына кирсәң дә аларны үтәргә кирәк. Күчереп яздың исә битте. Гынахлы булдың. Чөнки син алдадың. Күчерү алдау. Белемең юк, син яздың, белем бар дип. Ул алдау. Кеше шулай алдаласа, димәк ул үз өстенә гынах алды. Ул гади алдау кебек.
Шунардан соң алган кимдер шулай 5 ел укый, 5 ел алдап тора. Аның дипломы бәрәкәтле булмас, хәерлесе булмас ул эштән. Һәм гомумән кимдер әйтә, мин сатып алам, анда мисал өчен курславый эш. Кемгәдер акчасын бирәм дә, ул аны ясый, ә мин аның фамилиясын куймыйм бит инде, әлбәттә, мин аның акчасын бирәм, үз фамилиямны куям. Ул да шул гыш, ярамый торган әйбер. Укый алмыйсың икән, син аннан кит. Синең димәк хакың юк бу дипломны алырга. Шайтан алды, субханалла, шул хәтле укыдың. Мәдрәсәдәме булсынмы, мин капад әйтәм, нинди генә җирдә булсынмы, син аны хаклы рәвештә генә алырга тиеш. Ул урлаган акча кебек. Ул урлаган мал кебек була ул. Ярамый, аны күчереп язырга ярамый. Шуның өчен гомумән гыйлемнең дәрәҗәсе төшәде. Һәрбер лайыклы, лайыксыз кеше диплом тоткан кулына. Белеме юк. Кайбер кешеләр акча әзерли сессиягә. Мин сессия, мин акча әзерлим. Акча әзерлим сессиягә. Нәрсәгә? Нәрсәгә акча әзерлисең? Менә шул экзамен шул хәтле тора, тегесе шул хәтле тора. Бу имтиханга моны хәтле ки. Кайберләрен үзем бирәм, кайберләрен сатып алам. Харам. Әлбәттә харам. Ярамый ул. Ул бәрәкәтсез эш. Ул алдалап алган кагаз бернидә файда китерә алмас сиңа. Әле гынахлы булып эшлисең дә, гынахлы шул кагазны алып, шуның белән эшлисең, гомер буе гынахлы булып торасың. Нәрсә өчен? Шул күчереп язулар өчен. Аллаһ Тәала аны кушмаган берничек тә. Һәм акыллы кеше алай итмәс. Һәм гомумән җәмгыятьтә аны ул бик каты тыйлырга тиеш. Ул бөтен гыйлемнең, бөтен гыйлем системасының дәрәҗәсен төшерә. Бөтенесен дәүләттә дә, бер шәһәрдән булсынмы, авылда булсынмы, күчереп язырга бер кайчан да ярамый, ул гынах, зур гынахларда. Алдау булса, менә шундый белеп, тырып, алдау, әлбәттә ул гынахлардан саналыр. Мәсәлән, яшерен батырын түгел, бюджет бар бит инде безнең, бар, мәсәлән, акча түләп уку. Кайбер шундый уку йортлары бар. Алар әйтә, менә акча түләп укучылар булай да акча түли, ярамалатсый. Кайбер укытучылар имтиханны бирәсең, куймый. Бирәсең, куймый. Акча көтәләр икән. Һәм акча түләмичә имтиханны куймыйлар. Хәтта ки эшле куймыйлар. Әле эшле куйса, син үтәсең, ләкин икенчегә допкага калмыйсың дип әйтәләр инде. Бик күп шундый студентлар булды, менә шулай акча түләп алырга туры килде, куймады дип әйтәләр. Бу очракта нәрсә, моны инде бәлки киреп әйтергә, деканатка киреп әйтергә кирәкме? Аннан соң синең тагын бөтенчә карыйлар бит инде. Гадәттә бездә кеше курка, ул әйтәчәк, аннан соң миңа бөтен студентлар әйтәчәкләр, менә синең аркадагында бу укытучы беребезгә дә куймады, чөнки син киреп әйттең. Без инде сатып алырга әзерик дип. Менә бу очракта укытучыга нәрсә дип әйтергә тиешбез? Бу очракта да ярамый. Чөнки студентлар әйтсен, кыямәт көндә студентлар арасында берендә ни аларның каршында җавап булмас. Аллаһ Тәала сорар. Студентлар, алар үзләре кыямәт көндә нәфси дип әйтерләр һәрберсе. Мине сакла дип. Шул очракта да ярамый. Аны дөрес әйтәсез, деканатка, прокуратурага, теләсә кемгә нинди юллары бар, шул юллар белән анардан китәргә кирәк. Ул бер дә ярамый. Әлбәттә, кайбер очракларда кешене теге ришват бирмәсәң, син кытыла алмыйсың дип әйтәләр, һәм ул андый очракта бирергә ярый дип андый фәтвәләр бар. Ләкин әлеге җәмгыятьтә, хусусан безнең илдә, ул бер зур шир булып тора. Аны гомумән катгый рәвештә тыймасак, кеше бар юлларын эзли башлый. Аны гомумән рәвештә бетерергә кирәк. Һәм хусусан инде менә шул уку йортларда сораса да, шундый бер кабахат укытучы булса, укытучы да түгел инде ул, әлбәттә, ул ничек ул анда эләккән, аңа әлбәттә бер әйбер бирергә ярамый. Бер әйбер бирергә ярамый. Деканаты да бар, ректоры да бар,
прокуратурасы да бар, милициясы да бар. Ничек тә булса аннан китәргә кирәк. Барыбер андай әйбер ул хәерле булмас. Бер генә биреп кара, аннан шул 5 ел дәвамында синнән аны нәрсә сорып яталар. Бюджетта укыган кеше ул бушлай укымый. Аның өчен дәүләт түли. Сез уйламагыз теге түләп укый торган кеше ул түләп укый, а бюджетта укый торган берсе дә бушлай укый. Аның өчен дәүләт түли, аның өчен дәүләт бинасын төзеде, бөтен чыгымнарын түләп бара. Шул зарплатасын да күбесен дәүләт түли бит инде укытучыларга. Ул бушлай беркем укымый. Безнең илдә гомумән беркайда. Һәр берсе алар түләп укый торган. Айырмасы кем түли генә шул гына, үземе әллә дәүләт? Укытучыга ул мал 100 тапкыр харам. Гынах. Ярамый торган. Бер дә ярамый торган. Укытучысының гомумән укытучыларның дәрәҗәсен төшерә торган әйбер ул. Һәм шәкерт, студент андый әйбергә әлбәттә аяк атламасын. Инде әмин дип куйык шушы урында уку йортларыннан кала без инде бераздан ришвәткә дә кирип киттек бит инде. Монда хәтта теге күчерү турында гына сүз бара иде. Әле генә сезнең белән сөйләп киттек, хатын-кыз дин буенча машина йөртә аламы дип. Гомумән машина темасына килгәндә шулай бит әле права алганда да шундый очраклар булгалый. Анда да ярамый. Әйтәләр теге бирмиләр, праваны уже 5нче тапкыр бирәм, бирмиләр. Әйбәт үтә инде бирмиләр. Көтәләр кебек тоела дип инде. Без инде ярамый дип кенә. Әлбәттә, ул очракта да ярамый бирергә. Ул әллә нигә бер була инде шундый хәлләр. Ләкин гомумән кагыйдә, без гомумән кагыйдәне әйтәбез, ришват харам. Лә'аналлаһ, Аллаһ Тәгалә ләгънәт кылган ришват бирүчене дигән пәйгамбер саллаллаһу. Һәм алучыны да, икесен дә. Берсенә дә монда бирергә әлбәттә ришвәтен ярамый. Инде шулай итенсә, юлларын табырга ничек тә булса башка юл белән аларга. Бүтән районга барасыз да бирәсез инде бу очракта. Бәлким шулай. Алай да була дип ишеткәнем бар. Хәзрәт, менә кызыклы бер сорау. Яңа фатирга күчкәч дип әйтәм, яңа дип теге яңа фатир түгел, элек аның хуҗасы булган, һәм менә сатып алганнар. Шул фатирга күчкәч, суыткычта Насара диненә карата магнитикларын таптык. Аларны ташларга ярамыйдыр бит инде, алып кына куясыдыр бит, дип сорау биргәннәр. Әлбәттә, инде башка динне хөрмәт итеп, элекеге хуҗаларына әйтергә, шундай берләр табылды сездән калган. Әйдәгез, мин сезгә аны китереп бирәм. Алып китегез түгел, мин үзем китереп бирәм сезгә. Хөрмәт итеп, нитеп, мин сезгә аларны тапшырам. Инде әйтсәләр, безгә алар кирәге юк, теләсәгез нәрсә эшләгез, шундай да теләсә нәрсә эшли кеше. Ләкин әлбәттә инде ул аны хөрмәт итеп, кая булса җыеп куя, яисә ширкәгә илтеп бирә. Мәсәлән, күршесендә шул Насара кешесе булса кертеп бирә аламы? Мәсәлән, без теге мөселманнар, без таптык шундай бер, сезгә кирәк түгелме? Чөнки бит инде теге хуҗасы теләсә нәрсә дигән шүплеккә чыгарып тотып сүз бармы бит? Андай берләрне инде гадәттә бүтән кешегә бирү, мин белгәнчә шул Насара динендә һәрбер әйбер аларның бәйле бер шәхес белән. Ул бит инде һәрбер кешегә, мисал өчен, аның иконасы бар, бүтән кешенең иконасы бар. Алай гына тапшырылмый ул теге. Менә теләгән кешегә бирдем дә киттем. Алай гына дөрес булмастыр ул. Мин шулай дип беләм. Бәлки ул киресенчә ниндидер хөрмәтсезлек булырдыр. Шуның өчен иң хәерлесе инде аны хуҗасына тапшырырга. Инде хуҗасы әйтсә, миңа улай берләр кирәкми, гомумән теләсә нәрсә эшләгез, шунда инде кеше ширкәгә илтеп бирә, яисә булса җыеп куя аны. Үзе кулланмый инде әлбәттә, кешегә дә теге ничек әйтергә, хуҗасына яисә ширкәгә биргәндә хөрмәт белән, ни белән тапшыра да, шуның белән эше тәмамлана иншалла. Әгәр дә мәсәлән якын тирәдә ширкәүдә булмаса, һәм теге хуҗалар да бүтән бер шәһәрдә, синең машинаң юк ди. Безнең динебездә мәсәлән бер тапшырыш яшкән идек, менә элекке Коръәннәр бар,
теге таушалып беткән табылды, аларны ягарга ярыймы дип сорау килгән иде. Инде безнең бер хәзрәт җавап кайтарган, безнең татарда инде теге ягу ничектер каралмаган. Без инде мәсәлән бакчада беркем дә йөри тормаган җирдә аларны матур гына төреп, күмеп куябыз дип әйткән иде. Нәкъ шулай әгәр дә менә бернинди мөмкинлек юк икән, бит инде чүплеккә чыгып ташлап булмаган дигәннәрне, шулай ук төреп, күмеп куярга ярыймы? Ярый. Бер дә инде юлы булмаса, беркем табылмаса, ширкәве дә юк, ни дә юк. Кеше йөрми торган, шундый теге тыныч бер җирдә күмеп ярый дип калыйбыз. Ир белән хатынга бер-берсеннән ял итеп торыр өчен аерым яшәп торырга ярыймы? Берничә айга мәсьәлә дигәннәр. Бик каты тойганнар бугай хәзрәт. Әлбәттә инде гаиләдә төрле хәлләр була. Төрле хәлләр була. Аерым яшәү әйбәт әйбер түгел ул. Әйбәт әйбер түгел ул, хатта гаиләнең таркалуы шул бер сәбәбе булыр. Бу бит инде аның теләге гаиләне нагайтырга. Шунда аерылып, бу аерылу. Бу талак түгел әле, ләкин инде аерылдылар физик яктан, бер-берсеннән якын яшәмиләр. Ул яхшы әйбер түгел. Ял итәргә була, күпмедер анда көн, анда бер, ләкин айлар буе. Субханалла, аның хәтле булса, бу бит инде гаилә юк дигән сүз. Берничә ай, бер ел, ярты ел. Ирсез, хатынсыз, хатын ирсез, ир хатынсыз яшиләр икән. Бу гаилә юк дигән сүз. Гаиләсе инде таркалган кебек. Аны менә хәзер инде тагын да китеп аерылып, сез аны бетерәсез генә, шулай дип күренә миңа. Ул гаилә бетәчәк. Иң хәерлесе монда башка юллары белән гаиләне ныгытырга. Аны нишләп кешеләр бергә яшәмиләр? Менә төп сәбәбе. Ни алар бергә, бер бүлмәдә, бер фатирда тора алмыйлар? Шул сәбәпне бетерергә кирәк. Шул сәбәпне. Әгәр дә ки шул сәбәбе бетсә, берничә айга да, көннәргә дә китәргә кирәк булмас. Иң беренче шул сәбәпне бетерергә кирәк. Ул сәбәп бетсә, гаилә тыныч кына яши. Бетмәсә, 5 айга китсәң дә, кире кайтсаң да, барыбер тагын 5 айга китәсең. Анарсың тагын 5 айга китәсең. Анарсың тагын 5 айга китәсең. Айлар буе кайдыр яшәп, сәбәбе бетмәсә, аның бернинде файдасы булмас. Шуның өчен имрешенә шул сәбәпләр. Сәбәпләр төрле була бит инде. Кемдер белмим, аракы эчә. Араканы бетерергә. Кемдер кул күтәрә, ират. Кемдер хатын-кыз киресенчә ул начар итенә. Шул сәбәпләрне иң беренчедән бетерергә. Яисә арада татулык юк. Татулыкны ныгытырга, киңәшләшергә, имам беләнме, хәзрәт беләнме, ниндидер менә шул сәбәпләрне, астагы анда булган сәбәпләрне кеше бетерсә, бу айлар буе китүләр кирәге дә булмас. Инде исегезгә төшерәбез. Эфирда имамнан сорак тапшыру бара. Узнаем у имама sabashka.huzur.ru дигән электрон адреска юллый аласыз сорауларыгызны. Без иншалла Наил хәзрәт сыннар белән дәвам итәбез. Әгәр дә ир белән хатын күптән түгел аерышкан булсалар, хатынның иренә авырлы булу турында әйтмәү гынахмы? Инде әлбәттә хатын-кыз карында булган бала турында әйтергә тиеш. Монда дин ягыннан да, акыл ягыннан да җавап бер. Чөнки ул баланың хакы бар. Аның турында еш кына онытып җибәрәләр хатын-кызлар. Баланың хакы бар. Әнигә дә, әтигә дә. Икесенә дә. Бу баланың хакын ул нәрсә эшли хәзер бетерә тулысынча. Бер ничектә әйтмичә, нитмичә баланың хакын бетерде бу хатын-кыз. Шуның өчен ул аны әлбәттә әйтергә тиеш. Һәм инде әлбәттә киләчәктә дә бала әтисе кем икәнен белеп торса, ул хәерлерәк бит инде. Алла сакласын аның. Бер туганы сеңеле булса. Һәм 20 елдан соң алар өйләнешәләр. Алар бер туган икән.
Ул аны белмәде дә икән. Икесе дә үлеп китте, әтисе дә, әнисе дә. Начар әйбер. Шуның өчен инде әлбәттә андай әйберләрне берничек тә сердә тотып булмый. Акыллы хатын-кыз әйтә, минем балам бар, синнән балам бар, аны әйтеп куя. Һәм бергә яшәмәсәләр, ул икенче хәл. Монда беркем мәҗбүрләми бит инде аны иренә кайтырга. Яисә аңа киресенчә бу хатынны бергә яшәү ул бүтән мәсьәлә. Без әйтәбез, хәзер хәбәр итү турында, хәбәр итәргә кирәк инде әлбәттә. Инде алдагы сорау, кешегә дини китаплар уку буенча гына савап биреләме? Әллә инде бүтән темага кагылышлы китаплар укуда әҗер савапка ияме? Нияттән тора. Иннамал аъмалу бинният, һәрбер гамәл нияттән бәяләнер. Дини китапны кеше ниятсез укыса да аның бер файдасы юк. Менә мин укыйм хадисләрне тарих ягыннан укыйм. Исламга да, хәтта мөселман булмаган кеше укый дини китапларны, хадисләрне укый, Кур'ан укый яттан, өйрәнә. Ләкин Аллаһка ышанмый. Аңа нинди әҗер савап бернинде юк. Нияте юк. Аның изге нияте эшне эш итә торган, гамәлне гамәл итә торган әйбер ул ният. Нияте булмады исә бетте. Аның гамәле юк. Савабы юк. Икенче ягыда, мөмин мөселман ният белән укый. Дини китабын, Кур'анны савап бар, хадисләрне укый. Савабы бар, һәм дөньяви китапны да укый. Мисал өчен мин ниндидер кирәкле әйбер өйрәнәм. Менә без медицина турында күп сөйләдек. Медицина ягыннан укый, мин хәзер аны өйрәнәм дә мөселманнарны, кардәшләремне, кешеләрне гомумән коткарам менә шундай авыртудан. Ярдәм итә торган булам. Минем ниятем изге, савабын ала. Ул савабын гел ала укыган сайын, өйрәнгән сайын. Һәм өченче, инде әлбәттә дингә дә, дөньяга да бәйле булмаган шундай әйберләр, инде булса кызыклы әйбер анда әсәрләр укый, әдәбият укый, әйме. Менә шундай дингә бәйле булмаган, файда китермәй торган. Инде әлбәттә аның савабы да юк, хәтта гынахы бу шундай әйбер. Савабы да юк, гынахы да юк. Мәсәлән, кемдер тел өйрәнергә теләсә, ул чиракта нинди генә дини булмаган, нәкъ менә әдәбият бар бит инде, әдәбиятка кагылышлы әсәрләр, ниләр, һәм кеше әйтә, менә телемне байытыр өчен, яки өйрәнә торган телемне байытыр өчен әдәби әсәрләр. Аларда бәлки сез әйтмешә юктыр, бер төрле дини мотивлар да юктыр. Алар мәсәлән шушы җәмгыятькә караган, шушы культурага, мәдәнияткә караган, шуны ачылып сала торган әсәрләрдер. Ләкин шуны укыганнан соң, мәсәлән, кеше татар тарихын өйрәнә, кеше татар телендәге кулланган сүзләрне, әйләмәләрне, оборотларны өйрәнә. Менә андый әсәрләрне укырга ярыймы? Мәсәлән, алар дини түгел, ләкин язып калдырган. Мәсәлән, Гаяз Исхакый язып калдырган, тагын кем язып калдырган? Ярый, инде бу мубах, бу гади дөньяви әйбер. Яҗит укыймы? Интернеттан әйбер укымы инде. Менә шундый гынахыл булмаган әйбер инде әлбәттә анда. Төрле рәсемнәр, кирәкмәгән язмалар булмаган әйбер. Ул гади дөньяви әйбер. Әлбәттә ул мубах, ул ярый торган әйбер, бинде гынахы да юк, дини дә юк. Әлхәмдүлилләh. Шуның өчен ул ярый торган әйбер дип әйтәбез. Инде бер кызыклы сорау. Липосакция диндә рөхсәт ителгәнме? Ул шул кешенең майларын чыгара торган бер гамәлият, операция. Ул ярый торган әйбер, чөнки эчендә булган шундый әйберләр ул кешегә зарар китергә мөмкин. Табиблар шулай дип әйтә. Шикәр авыртуы, мисал өчен, шул сәбәпле булырга мөмкин. Әйме, кешенең бик күп шул майлары, неләре булса, ул аңа күп зарар китергә мөмкин. Шуның өчен аны рөхсәт итәләр. Иншалла галимнәребез, без аны рөхсәт дип беләбез. Һәм файдасы булса, файдалы әйбер булса,
зарар китерми торган әйбер булса, иншалла ул рөхсәт. Мәсәлән, кеше анда 70 килограмм ди. Һәм әйтә, теге ашамыйча диета белән түгел, менә шулай гына ябыгым әле бер 10 килограммга. Ягъни монда бер нинди сәламәтлеккә зыян да юк. Ният дип әйтегез, мәсәлән, әйттегез бит, һәрбер бер ниятка карап бәяләнә дип инде. Бу очракта да бу ниятка бәйлеме, әллә инде теге һәрбер очракта ярыймы? Мәсәлән, шуннан да кирәк аңа 10 гына килограмм ташларга дип әйтегез инде. Без аның сәбәбен сыймыйм ди. Шуңа әйтәм. Без аның сәбәбен кеше үзе менә хәзер безне караган кеше әйтә. Минем күңелемдә шундый бит ният, алайса ярамый, яки минем күңелемдә шундый ният, алайса ярый. Менә шундый яракчыраклар дип әйтәм мин. Әлбәттә инде ният белән һәрбер эшләнгән әйбер теге кеше шул операцияны башкасын бу эшләсә, начар ният белән мин хәзер теге симерәмме, ябыгаяммы, менә хатын кыз уйлый мисал өчен, менә теге ирне хатыннан айырып үземә алыр өчен мин хәзер шул операцияны эшлим. Ябыгам ди тамам. Субханаллах, аның нияте нинди кабахат. Ул инде әлбәттә ярамый. Ләкин бу операциягә кагылмаган, бу аның ниятенә кагылган. Операциясы халал. Аның нияте харам булган күрә, без бу аның конкретно аның бер гамәлен без таяр идек. Ләкин операциясы халал булып кала барыбер. Yani мондый төр операция халал дип әйтәбез. Бу төр операция халал, ул чөнки аның файдасы бар. Бу бит инде бар кайбер операциялар иреннәрен үзгәртәләр, мисал өчен кызлар. Әйеме? Зурайталар. Иратларның ниләрен җәлеп итәр өчен. Ихтибарын бит инде. Күз карашларын. Битләрен үзгәртәләр, ничектер кирәкмәгән рәвеш белән, әйеме? Аны без әлбәттә инде әйтәбез, ул субханаллах, ул яхшы гамәл түгел, начар бу, кирәкми торган гамәл бу. Аның тып ягыннан бер инде кирәк булган кирәксенүе юк. Менә сез сораган липоксация, аның бар сәбәбе. Нәрсә өчен кеше аны ясый ала? Чынлап торып, ул аның сихәтен, аның саулыгына зарар китерә торган әйберләрне аларны алып ата. Шуның өчен ул иншалла халал дип аны беләбез. Инде шушы нотада дип әйтик, инде токталырбыз, чөнки ни кызганыч вакытыбыз чыгып килә. Инде тапшыру ахырында булса да сезгә монда килгәнегез өчен катлаулы, кызыклы, ләкин кешеләрне барча торган шушы сорауларга җавап кайтарганыз өчен зур рәхмәт. Аллаһтан сәламе һәм рәхмәте булса иде сезгә. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ, хәзрәт. Сезгә дә рәхмәт ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуһ. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез имамнан сырык тапшыруын карадыгыз. Инде безнең белән булганыгыз өчен, сорауларны җибәреп торганыгыз өчен сезгә шулай ук зур рәхмәт. Һәм инде әгәр дә сорауларыгыз калган икән, аларны Узнаем у имама sabashki.huzur.ru дигән электрон адреска юллый аласыз. Бүгенгә сезнең белән сау булашабыз. Инде имамның сырык тапшыруын әзерләүче команда сезнең белән сау булаша, ләкин Хозур каналыннан ирак китмәгез, алда әле сезне кызыклы тапшырулар шулай ук көтә. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.